Сезнең кайнар алкышларыгыз астында Салават агрофирмасының презентациясе. Киттек әйдәгез. Көз вә кышта йөргәч бер көн үземнекен иттем мин. Шәһәрне ташлап авылга ферма ачып киттем мин. Гомерләр заяга узар, кул белән эшләмәсәң, ни мәгънәсе бар яшәүнең, мал-туар үстермәсәң. Гомерләр заяга узар, кул белән эшләмәсәң, ни мәгънәсе бар яшәүнең, мал-туар үстермәсәң. Ни мәгънәсе бар яшәүнең, мал-туар үстермәсәң. Ни мәгънәсе бар яшәүнең, мал-туар үстермәсәң. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, мөхтәрәм газиз карашларыбыз. Минем агрофирмамның презентациясенә, ачылышына килгәнегез өчен барыгызга Ходай бик рәхмәт насыйп булсын. Алып килмәгән чәчәкләрегез өчен дә зур рәхмәт. Бик матур итеп эшләп киләбез, Аллага шөкер. Бик матур исем уйлап таптык. Девизы да бар. Агрофирма Салават. Алып килегез хайваннар, хайваннарга мин бик рад. Әйалла. Берничә фирмам бар. Һәрбер фирманың үзенә күрә бер исеме бар. Менә бер фирмам Дөбер Шатыр дип атала. Бу фирмада куяннар үрчетәм. Куян бик уникальный хайван икән ул, малай. 3 секунд дөбердәтә дә, бер айдан соң шатырдата. Ел башында икәү иде, ел ахырына кадәр 1600 булып беттеләр. Кирәк булса килерсез Дубайда. Бер фирмамда кош-кортлар асрамакчы. Үрдәкләр, казлар, авыл халкы атлар яратканны белгәч, ат, аны ата ат бүләк иттеләр. Ат бит инде гомер буе тырышып хезмәт итәргә, хезмәт куярга яраткан җан иясе. Шуңа күрә туры килерлек кушамат тактым, Пахыр диеп. Әле Алла бирсә, ана ат бүләк итсәләр, анысына Махыр диеп кушам. Икәүләшеп йөриләр шунда, пахыр-махырлар шикелле. Бер фирмамда сыер, бердәнбер сыерым бар. Кушаматы Веселый молочник. Нигә веселый молочник? Потому что бер ел буе асрыйм, әле һаман сөт биргәне юк. Әллә инде әйтәм, сыер урынына үгез тактылар микән? Анысы черт с ним. Тавык фирмам бар, Киндер сюрприз дип атала. Мал-туары бер хәл, әле аларны бит ашатырга кирәк, үстерергә кирәк, үрчетергә кирәк. Шуңа күрә басуларга чәчтем, арпасын да чәчтем, бодаен да чәчтем, солысын да, арышын да чәчтем. Аллага шөкер, Аллага шөкер өлгергән. Бөтен басуны тутырып, алабызда үсеп утыра. Агрономың аңгыра булгач, башкача була да алмый инде. Аның бит теге профессиональ кадрлар эшкә ала башласын, аларга акчаны күп түләргә кирәк. Авыл халкы миннән эшләргә курка. Шуңа күрә бер уйларымны мин әйтәм, әйдә, үзем бер кешеләрне чакырыйм әле. Сыер савучы кирәк булды иң беренче чиратта, чөнки авыл хуҗалыгында иң ходовой товар ул сөт. Сауган ние сөт кенә, каршыгызда Әлфинә. Әйдә. Әйдә, Әлфинә, чык. Казан сәлам! Кошлар кайткан чак иде, таңнар аткан чак иде, күзләремне уа-уа фермага барган идем, фермага барган идем, каршыма килгән идең, му-му-му дигән идең, мин дә сиңа җавап итеп, ну-ну-ну дигән идем, ну-ну-ну дигән идем, каршыма килгән идең, му-му-му дигән идең, мин дә сиңа җавап итеп, ну-ну-ну дигән идем, ну-ну-ну дигән идем. Чиләк өсте ак күбек, сөте дә бардыр кебек, башка беркем булдыра алмый мин сыер сауган кебек, мин сыер сауган кебек. Каршыма килгән идең, му-му-му дигән идең, җилемеңнән генә тоткач, китереп типкән идең, Әлфинә, не, молодец, бәр былай җырлы-җырлы сыер сауган кешене күргән юк малай. Булдырасың. Саудыңмы? Күпме саудың? Әйт әле зинһар, Әлфинәкәй, бәгърем. Саудым, Салават Закиевич, саудым. Менә чиләктә 25 литр. Әлфинә күзен чыкты что ли? Чиләк 12 литрлы гына бит. 13 литр кая куйдың? Тыгызлап тутырдым, Салават Закиевич, тыгызлап. Молодец. Моңа каршы сүз әйтеп без рәхмәт, Әлфинә. Бар, бүгенгә эшең тәмам, иртәгә килерсең, Алла бирсә. Ник беттемени сыерлар? Да, Әлфинә, пока бер генә сыерым бар, артыгын тәкъдим итә алмыйм. Может, үгезне саваргадыр? Не надо. Не надо. Үгез, үгез саву хатын-кыз эше түгел. Аңа супер профессионаллар кирәк. Да, безнең татар эстрадасында андыйлар юк. Шуңа күрә уйладым да шалтыраттым Мәскәүгә. Кичә килде, сауды. Үзенең эшләгән эшенә әле бүген дә сөенеп йөри. Каршы алыгыз, барыгызга да таныш, иң профессиональный ассимилятор Григорий Лепс. Әйдә киттек. Эла. Самый лучший день у быка вчера. Ночью ехать лень, пробыл до утра. Вот пришла пора, прямо в 5 утра. Бык сказал: ура! Самый лучший день у тебя вчера. Әле ярый булмаган анда. Вот пришла пора, может, ты со мной? Иди домой. Ужас. Җептән генә үземне саумадылар болай. Менә клеткага ябыра кирәк, клеткага. Так, сварщик кирәк, сварщик. Ә, бар, бар. Бик, бик акыллы, бик уңган, бик көчле егетем бар. Сварка белән эретеп ябыштырып, сваркасыз эретмичә куптарыла торган егет. Булат Нигъмәтуллин. Менә, самый главный кеше. Әйдәгез, китә, каршылыйбыз Булатны. Әйдә, Булат. Хәерле кич, Казан! Әйдәгез урынга! Алкышлар белән миңа бер көч биреп алсагыз! Торбаларым тырпаеп кала, каеннар шикелле. Минем куллар бар киткәч, өзелүе икеле. Торбалар, торбалар, тик торыгыз, аумагыз. Гарантия бер ел минем, тик шуңарчы чыдагыз. Торбалар, торбалар, тик торыгыз, аумагыз. Гарантия бер ел минем, тик шуңарчы чыдагыз. Торбалар! Бездә рәхмәт, Казан! Булат, энем, ты понимаешь, о чем ты поешь? Нинди бер ел? Сварка белән ябыштыргач, гомер буе торырга тиеш. Нинди бер ел? Ник, Салават Закиевич, торба бит инде ул. Путин түгел, ул гомер буе тора алмый бит инде. Вот это аргумент. Вот это аргумент. Моңа каршы мин даже бер ни сүз дә эшлә алмыйм. Бу урында хәтта теге Рәсәй Федерациясенең гимны да яңгыраса, вообще урынлы булыр дип уйлыйм. Нәрсә бу? Рәсәйнең гимны үзгәреш тора. Ә? Ә, юк. Бу бит минем ни? Аңгырануым кайтып килә. Раяз. Әй, әйдә, каршы, моңланырга ярата инде. Давай. Син булмасаң, белмәс идем арпасын да, бодаен да. Син булганга басуларда җыйдым мин. Җир өлгерми, чәчү китми, ашлык үсми. Әлдә ярый, Салаватта мин агроном. Мин булмасам, җир өлгерми, чәчү китми, ашлык үсми. Әлдә ярый, Салаватта мин агроном. Мин булмасам, син булмасаң, ул булмаса, без булмасак, мин дә булмыйм, син дә булмый, ул да булмый. Мин булганга, син булганга, ул булганга, без булганга, мин, син, ул, без, булганбыз без, булгансыз сез. Мин булганга, син булганга, ул булганга, без булганга, мин, син, ул, без, булганбыз без, булгансыз сез. Мин булмасам. Раяз, пожалуйста, монда кайткач кына җырлап әле, яме. Тавышың эт чәгәсе шикелле нечкә болай. Шуңа күрә басуда җүнләй бер үсми дә инде, эт чәгәсе белән гел алабута. Бар әнә күршенең басуында җырла, пожалуйста. Ну, җырыңның мәгънәсе бик тирән икән. Шигырь авторына зур рәхмәт. Мин булмасам, син булмасаң, ул да булмый, без дә булмый. Буны теге анатомия дәресендә утырган шикелле булдым. Юк, җәмәгать, Раязны мактамыйча да булмый. Чөнки Раяз тумыштан агроном булып туган кеше ул. Әгәр аның аякларына игътибар итсәгез, аның аяклары берсе-берсенә караган. Нәкъ бәрәңге басуына көйләнгән иде малай. Буразна буенча җибәрсәң Раязны, бәрәңге төбен өясе дә юк. Рәхәтләндереп көннәр буе малланып йөрсен шунда. Эй Алла, эй, ясый бит. Алло! Каян чыктыгыз? Эй, сарык көтүкләр! Нүкә, көш, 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 көш. Хуҗагыз кая? Ә? Габдулфәт! Габдулфәт! Кая йөрисең? Нүкә, бир, чебигә кашкан. Ну давай! Сарыдың киенеп, озыкка сөенеп, бакчамда үстериләр чебиләр. Безгә күз салыгыз, сокланып калыгыз, бик тиздән тавык булабыз диләр. Кояш күрелеп үсәләр чебиләр. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, пи-пи-пи дияләр. Кояш күрелеп үсәләр чебиләр. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, пи-пи-пи дияләр. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, пи-пи-пи дияләр. Рәхмәт, халкым минем, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, Габделфәт. Ну, пожалуйста, бу җырны бүтән минем янымда җырлама әле, яме. Пи-пи-пи дигән саен горшокка барасың килә башлый малай. Балачактан калган. Эй, бу да инде бара әкренләп, эй, акылдан яза башлаган. Тавыклар белән сөйләшеп йөри. Эй, әнә Габделфәт бер хәл, тавыклар бер хәл, әле горурлыгым бар. Әле күптән түгел генә техника алдык. Тракторлар, комбайннар, сукалар. Әле бер ай элек кенә өр-яңа КАМАЗ алып кайттык. КАМАЗга өрләр тора. Иң якын кешеләремнең берсен утырттым. Айдарны. Айдар Галимов дип уйлаучылар бик нык ялгыша. Чөнки Айдар Галимовны руль артына утырту это опасное дело. Ул руль артында үзен сәхнәдә кебек хис итә. Менә болай йөри ул. Монда да юл бар икән. Монда да юл бар икән. Кая гына барам икән? Кая гына бардым икән? Монда бөтенләй сплошной икән. Менә разве шушындый кешене КамАЗ артына утыртып була? Встречкага чыгып машинасыз калдырыр малай. Юк. Нинди кагыйдәгә нигезләнеп, любой шофер, любой йөк машинасын йөртүче ул руль артында барганда җырларга ярата. Ә халык җырларын төбе тамырына кадәр белүче кеше ул безнең эстрадабызда бер генә Айдар Фәйзрахманов. Шуңа күрә Айдар әле үзе дә кайтып килә. Әйдә, Айдар, нәрсә алып кайтырсың икән? Әйдә, давай. Hey, җанаш! Чаба, КамАЗ чаба, амбарларга таба, каршы ала горур Салават. Салаватка кадәр Фирзәр каршы ала, ярты КамАЗ шунда төшеп кала. Мишәр ярты КамАЗ талап ала. Hey, җанаш! Чаба Әлфинәгә берне, Булатка 11-не, Габделсәткә 2 капчыгаз. Шулай кайта-кайта ашлыгым тарала, Салаватка кайта буш КамАЗ. Амбар, наверное, быел тулалмас. Чаба, КамАЗ чаба, амбарларга таба. Hey, җанаш! Болар мине көпә-көндез талап утыралар икән. Мин так, так, так дело не пойдет. Так, охранник кая минем? Ну-ка, кая минем самый җитесем? Фирдүс, ну-ка, выбеживай сюда. Давай, килә монда, отчитывайся. Барым дисәң яллары бар, эшлим дисәң эше бар. Каравылчы эше авыр, йокларга гына бот тотар. Анда бардым, йокладым, монда бардым, йокладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп җырладым. Анда бардым, йокладым, монда бардым, йокладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп җырладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп җырладым. Язмыш мине күп йөгертте, йөреп